Быел әлеге фестиваль 8-нче тапкыр үткәрелә. Фестивальнең муниципаль турында 3 гаилә катнашты. Мәдәният йортына әлеге фестивальдә катнашучы гаиләләр һәм аларның якыннары җыелды. Гаиләләр жюри составын һәм тамашачыларны шәхси күргәзмәләр белән таныштырдылар. Гаилә шәҗәрәләрен тәкъдим иттеләр. Фестивальдә катнашучы гаиләләрнең чыгышын Татарстан Республикасы Дәүләт архив идарәсе тарафыннан килгән мәртәбәле жюри бәяләде. Безнең шулай гаиләләрегез белән җыелып килүегез, әзерләнүегез, шәҗәрәләрне ясауыгыз инде ул үзе зур җиңү. Менә мондый гаиләләр районыбызда елдан-ел сезнең аркада шушы фестиваль аркасында без барларга безгә мөмкинлек бирә, безгә дуслаштырырга мөмкинлек бирә. Алар инде гаиләләр туганнары белән якынрак аралаша башлыйлар. Фестивальнең икенче өлешендә гаиләләр үзләренең тарихи тамырлары хакында сөйләделәр, җырлы бөйле тамашаларын тәкъдим иттеләр. Олы Шакмак авылына Инҗи һәм Фәнис Гариповлар үзләренең бүгенге һөнәр осталыкларына әби-бабай, әти-әниләреннән өйрәнеп калганнар. Biz bu festivalga endi bik do'qillanib keldik. Bir so'zsiz bik suyunib keldik. O'zimizning 7 bugun babamizni topganimizga g'ururlanib keldik. O'zimizning babalarımızdan qolgan shug'ullarni o'zimizda saqlab qolganга suyunamiz. Enkələrimizin rizqlarini öyrətib bizə qaldırğanlarına suyunamiz. Biz indi kələcəkdə də balalarımızga tapşırırız deb quvанып yaşayırıq. Фәнүзә һәм Марсел Гыйфановлар Тойгилдә авылында гомер итәләр. Гаилә башлыгы бүгенге көндә берничә китап авторы. Фәнүзә ханым йорт җылылыгын саклаучы, йортларына килгән һәр кунакны тәмле ризыклар белән каршы алучы хуҗабикә. Biz шундай якын туганнар, безне берләштереп торучы менә Тойгилдә авылында Марсел абыебыз бар, ул инде безнең өлкән буган кешесе дип әйтгәндә, алар һәрберебезне якын итәләр, нык якын туган күрәләр, туган җипләрен үзмиләр. Ерактагы туганнар белән дә менә оралашып торалар. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә, менә шуларның аркасында гына без менә шулай тиз оештык дип әйтсәк тә була. Усаклык авылына килгән Ирина һәм Константин Шамукаевлар гаиләсе данлыклы укытучылар нәселеннән. Аларның укытучылык буенча гаилә стажы берничә йөз елдан да артып китә. Фестивальгә без әзерләдек, Мари халкының гырыф-гадәтләрен киридән торгызга тырыштык һәм шушы Мари гырыф-гадәтләре хәзерге заманда ничегрәк күрсәтергә дә уйлаштык та, бик матур итеп борынгы гадәтләребезне бүгенге көнгә яраклаштырып күрсәттек. Гомуми нәтиҗәләр буенча Олы Шакмактан Гариповлар гаиләсе 3нче урынга лаек булды. Аларга фестивальнең дипломы һәм 30 мең сумлык сертификат тапшырылды. Икенче дәрәҗә диплом һәм 40 мең сумлык сертификат Шамукаевлар гаиләсенә бирелде. Беренче призлы урын Гыйфановлар гаиләсенә тапшырылды. Алар беренче дәрәҗә диплом һәм 50 мең сумлык сертификатка ия булдылар. Гыйфановлар гаиләсе шулай ук фестивальнең зона турында катнашу хокукын да алдылар. Фәридә Гантинова, Динар Донкинов, Мөслим телевидениесе.